Нәрсә дип әйтим инде? Сакланганны Ходай саклый диләр инде. Әгәр дә Ходайдан тиешле булса, авырыйсың инде. Ходай юлында йөрергә кирәк, без бит туктый алмыйбыз инде чиркәүдән, бу ни вакыты бит. Без бит бер җиргә дә җөрмибез. Өйгә кайтабыз да, монда гына киләбез. Чиркәү вакытында. Ураза вакытында инде. Һәр көн килмибез инде. Воскресенье, суббота киләбез. Нәрсә бу? Просфор на запив. Просфор на запив. Кем тели килеп ашый инде, да? После причастия. Причащаться будет, сейчас исповедуется, потом причастие, потом сюда подойду. Юк, юк. Юк, юк, бездә юк. Юк. Батюшка әйтмәдеме, тыелып торыгыз, Нет, нет. үпмәгез, икон. Юк, юк, юк. Нет. Я, конечно, думала, возможность есть заразиться, но не знаю, как-то об этом даже не думаю, думаю, что ну, не случится со мной такого. Хотя столько болезней уже. Но вообще, ну, в общем, может, Бог уберегает, то есть, своих людей. У меня лично нет в храме, то есть, я не знаю, как-то... Я когда прихожу, даже не думаю об этом. А вообще вот, ну, и окружение у меня такое, что, ну, нет таких больных, ну, не встречала даже. И только вот в новостях слышу об этом, и все. Чаралар, кирәк чаралар. Менә без дә шулай сөйләшеп утырабыз, һаман йөри алабызмы монда, юкмы? Бәлки тагын транспортларда ни булса, карантин булса, карантин объявить итсәләр. Буйсынырга туры килә инде. Әле пока әйтерлек сакланулар юк. Носительләрне белмәй инде бер кеше дә күпме икән носительне. Ә үзегез менә монда иконаларны үбәсезме, сулар эчәсезме? Прикладываемся. Суны, ананы суны гел эчмисең инде. Теге өлеш алган вакытта гына итәсең инде, менә бу ниләр. Аннан соң тагы менә сөйләштек. Российский православный церковь әйтте бит, одноразовыйларны кулланырга дип, монда да бәлки куллана башладылар, белмим, ничек булыр. Алга таба карарбыз. Дөрес динне тотучы бар Россиягә Мәскәүдә баш архиерей булып торучы патриарх Кириллны безнең кадерле архиереебыз Казан белән Татарстанда митрополит булып торучы.